Эфирде яңалыклар тапшыруы исәнмесез. Студияда Роза Хабибуллина. Исегезгә төшерәбез безнең тапшыру ВКонтакте шелтәрендәге төркемебездә дә турыдан-туры трансляцияләнә. Бүгенге чыгарылышта. Шәһәр тагын кайнар-сусыз калачак. Опрессовканың 3нче этабында исемлеккә кайсы йортлар кергән. Су коеныр өчен кояшның саран нуры да җиткән. Шәһәрнең нинди сулыкларында су керергә мөмкин? Миллион ярым сум акча эшләргә теләгән өчен җинаять кодексының 3 маддәсе буенча җавап тотачак. Суд залыннан Гүзәл Шихапова репортажы. Берәүләр курткадан йөрсә, икенчеләре сулыклар янында ял итә. Бүген безнең иҗат төркеме кече судлар буенча дәүләт инспекторлары белән бергә Түбән Кама гидроэлектростанциясе янына юнәлде. Анда су күрү тыела, шуңа да карамастан елгада балалар да, олылар да коена. Кояш нурлары булса да су әле җылынмаган һәм хикмә суда гына түгел, сулыкның кайда урнашуында да. Түбән Кама гидроэлектростанциясе янында су керергә ярамый. Ты знаешь, что здесь нельзя купаться? Почему? Ну, это несанкционированная зона. Здесь нет спасателей, здесь нет кругов, здесь дно не очищено. Ну, мы купаться умеем. Ну, а если что-то случится? Ну, не знаю. Яр буенда гаиләләре белән ял итүчеләр дә бар иде. Кече судлар буенча дәүләт инспекторлары аларны тыя алмаса да кисәтү ясады. Вот тебе памятка, как себя вести на воде, на водных объектах. Синоптиклар белдерүенчә, атна ахырына таба һава температурасы 26-28 градуска кадәр күтәреләчәк. Димәк, шәһәр пляжларында да халык артачак. Быелгы һава торышының уңай ягы Чаллы сулыкларында батып үлү очраклары юк. Безнең теләкләр буенча бер урында гына су кергә һәм ял итәргә була безнең шәһәребезнең пляжында. Булай безнең ике урын тагын бар, кайда кешеләр ял итәләр, аларга ял итәргә урыннар әзерләнгән. Это беренче, икенче урын центральный урамы, кайда безнең шәһәр исполкомы песок алып килде, таратты. Кешеләргә ял итәргә уңайлы булсын өчен. И өченче урыныбыз безнең Чаллы яр асты. Анда тоже песок китерелгән. Спасательләр дежурить итәчәкләр. Инспекторлар суның җылынганын көтәргә киңәш итә, салкын суда көзән җыерырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Кырдагы культураларга үсәр өчен җылылык җитми. Аеруча авыл хуҗалыгы белгечләре көнбагыш һәм кукуруз уңышы өчен борчыла. Тиздән аларны урып җыю эшләре башланырга тиеш, ә үсемлекләр уңыш бирергә ашыкмый. Башка культураларның уңышы турында сөйләргә иртәрәк дип белдерде бүген авыл хуҗалыгы министры. Синоптиклар август аенда да яңгырлар була дип фаразлый. Иң мөһиме икмәкне вакытында җыеп өлгерергә. Урып җыюда алдынгы техникага да зур өметләр баглыйлар. Говорят, даже климатический год, похожий на 1978 год. Мне очень хорошо помнится этот год, поскольку я в том году начал работать молодым мальчишкой, председателем колхоза. Я помню, очень сложная для меня была уборка. Практически даже не все убирали даже по снегу и по морозу. Тогда еще у комбайнов даже кабин не было. Это СК-4 такие открытые. И механизаторам было очень тяжело. Бүгеннән 25 июльгә кадәр Чаллыда опрессовканың 3нче этабы узачак. Җылылык шелтәрләрен төзекләндерү сәбәпле кайбер йортларда кайнар су булмаячак. Беренчедән алып 6нчы комплексларда, 8нче, 20нче, 21нче, 25нчедән алып 30нчы комплексларда. 7дә 21, 7дә 23 адреслары буенча яшәүчеләргә су җылытып юнырга туры киләчәк. 22нче, 47нче, 49нче, 52нче, 53нче, 54нче, 56нчы комплекслардагы кайбер йортлар һәм объектлар шул исәптән мәктәпләр һәм балалар бакчалары да кайнар сусыз калачак. 173 мең Татфонбанк кертемчесе һәм 28 мең Интехбанк кертемчесе кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы аша акчаларын кире кайтарган. Шул арада вакытлыча идарәчеләр тарафыннан хукук бозу очраклары да ачыкланган. Мисал өчен, физик затлар 1 миллион 400 сумга кадәр булган керемнәрен генә кайтара ала. Закон буенча кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы артыгын түләми. Шуңа күрә кертемнәрне өлешләргә бүлү очраклары теркәлгән. Юридик затларны физик затлар белән бер күрү очраклары да булган. Бу исә закон бозу булып санала.
санала. Шуңа күрә кертемнәр ияләре агентлыга гариза язырга тиеш. Мондый гариза белән 1700 Татфонбанк һәм 700 Интехбанк клиенты мөрәҗәгать иткән. Законсыз операциялар турында хәбәр итүчеләргә кертемнәрен кайтара башлаганнар. Гаризаларны 31 июльгә кадәр язарга мөмкин. Чөнки 1 августтан бүлгенлек турындагы федераль закон буенча банклар ябык дип санала. Акча эшлим дип яңа машинасын арзанрак бәядән саткан. Документларсыз сатканга күрә Mazda 6 автомобиленең бәясен төшерергә туры килгән. Әмма бер ара Зәйдә һәм Чаллыда яшәүче егет товар сатылгач та иминiyet акчасын алып акча эшләргә уйлаган. Теманы Гүзәл Шахапов дәвам итә. 24 яшьлек егет автомобилен Санкт-Петербургта саткан. Чаллыга кайту белән машинаны урладылар дип полициягә гариза язган. В конце концов было установлено, что автомашина находится в городе Санкт-Петербург и разобрана на запчасти. Сотрудники полиции УВД Горнобрича выехали в город Санкт-Петербург, где установили лиц, допросили их. Эти люди дали прямые показания о продаже им автомашины вакуумом. В последующем данная автомашина была разобрана на запчасти и распродана. Гаепләнүче менен эштөрүче оешмадан 1 миллион сум акча алырга өметләнгән, әмма оешма барлык документлар тупланмыйча клиентның исәп-хисап счетына акча күчермәгән. Мы сначала запрашиваем материал непосредственно, откуда он принес постановление о возбуждении уголовного дела, какого состояния вообще, а потом уже запрашиваем. Если дело закрыто, соответственно, мы уже запрашиваем непосредственно у клиента. Полиция хезмәткәре белдерүенчә, гаепләнүче үзенең күрсәтмәләрен үзгәртеп торган, шуңа күрә хокук сакчыларында шик уянган. У нас были подозрения, что непосредственно Вакумов заявляет об угоне, которого фактически не было, потому что у нас были факторы, которые указывают на то, что автомобиль не был угнан. Гаепләнүче полиция хезмәткәрләре эзенә төшкәнен аңлагач, хокук сакчылары кыерста дип тикшерү комитетына мөрәҗәгать иткән, әмма тикшерүчеләр моның нигезсез булуын ачыклаган. Хәзер суд бара, гаепләнүчегә җинаять кодексының 3 маддәсе буенча җавап тотарга туры киләчәк. Гүзәл Шахапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Һәр җомга һәм шимбә көне кичкә сәгать 5-тән 7-гә кадәр Җиңү паркында бушлай бию дәресләре бирәләр. Әлеге проект экология елында уздырыла, шуңа күрә дәресләр урамда үткәрелә. Просто танцу биюнең төрле юнәлешләре белән таныштыра. Шәһәрдәшләр урам биюләренең халык биюләренә кадәр өйрәнә ала. Моннан тыш әлеге проект яңа дуслар табарга, физик күнегүләр аша сәламәтлекне ныгытырга ярдәм итә. Ә хәзер рекламалы мәгълүмат. КамАЗ Мәдәният сараенда Пятигорскидан килгән шубный рай ярминкәсе бара. Күргәзмәдә яңа коллекциядан туннар тәкъдим ителә. Ташламалар каралган. Шубный рай ярминкәсе Татарстанда беренче тапкыр уза. Стильле модельләр, барлык үлчәмләр һәм кулай бәяләр. Мех эшләнмәләренең киң ассортименты иң зәвыклы сатып алучының да күңеленә хуш киләчәк. Сатучы консультантлар киңәш бирергә әзер. На ярмарке представлены одни из лучших коллекций шуб 2017 года от ведущих меховых фабрик города Пятигорска. Вас ждут изысканные и качественные шубы напрямую от производителей. Меха на любой вкус, царский соболь, шикарная норка, практичная нутрия, огненные леса и теплый уютный мутон. Өз киемен кулай бәядән бары тик бу атнада гына алырга мөмкин. Пятигорскидан килгән шубный рай ярминкәсе акция уздыра. Туннарның яңа коллекциясына 50% ташлама каралган. Барлык продукциянең да сертификаты бар, гостәләпләренә туры килә. Кредитка алу һәм өлешләп түләү мөмкинлеге каралган. Мне приглянулась одна модель, вот эта, например, да, моделька. И вот, учитывая скидки, я бы могла приобрести ее. Шубный рай ярминкәсе 11 июльдән 16-сына кадәр КамАЗ Мәдәният сараенда дәвам итә. Сатучылар иртәнге 10 яртыдан кичке 7-гә кадәр эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.